әсер 10 ел элек язылган иде, ул татар театрының 110 еллыгына. Һәм шуңа күрә ул театр тарихын, драматургия тарихын, дөнья драматургиясе тарихын белгән кешегә анда бик күп сәламнәр дип әйтим соң. Бу күп кенә романтик драматургия һәм мәхәббәт тарихларының менә сәхнәдә уйналган. Анда алар барысы да бар дияргә кирәк. Мин аларны шулай мөмкин кадәр сиздермичә димсең, бер-берсеннән концертка әйләндермичә, аларны бер-берсенә бәйләргә тырышкан идем ул вакытта. После второй песни Жалдата идет тема мечты. Biz dolqınlanıp әзерләнәбез. Мен өзім bir нашаррак геройны уйнайм инде, кызымның әтисен уйнайм. Мен айтам кирәк мен белән мөселман. Әлбәттә ул теге тәрбияви яктан чыгып ниткән инде, шун бераз гына әзрәк әти кырыста, кызын да тәрбияләргә тели, ләкин менә бер ничектер нәрсәдер килеп чыга да, шунда фаҗига килеп чыга инде, анысын килгәч күрерсез. Татар театры дөньясына музыкаль драма, музыкаль комедия о бик хас жанр. Сайдашевны истә тотып, Тинчурины истә тотып, Җәүдәт Фәйзине истә тотып, без инде күптән Илгиз Зәниев белән хыялланган идек шундый үзебезнең яңа драманы язырга, оркестр белән, җырлар белән, музыка белән. Һәм ул идея безнең инде күптән бар иде. Ул идеяга бер 7-8 ел бар кебек. Ләкин ул идея үз вакытын көтте. Һәм менә шул вакыт ниһаять килеп җитте. Монда инде хикмәт нәрсәдә ихлас булырга. Бу бирелгән менә вакыйгаларга ышанып, һәм куелган максатларга ирешер өчен режиссерга ышанып, үзеңә ышанып, образ үстеннән эшләү минемчә бик мөһим урын ала. Менә шул хәзер процесс вакыты бит инде, спектакль әле ул һәр даим үсеп бара. Спектакль сайын ул шумара, яңа төсмерләр табыла. Демәк ки, без менә шул тегене карапка утырып, яңа сәяхәткә чыгабыз бу спектакль белән. Аны үстерергә дә үстерергә. Минемчә мөмкинлекләр бар. Dürüst yalanmahan. Алла берсе исән сау булсак, ноябрьнең 28-і, 29-і, 30-і бездә премьера була яңа бинада. Рәхим итегез, без сезне көтеп калабыз. Сезгә дә ашасын, безгә дә әйбәт булсын дип, сезне яңа бинага премьерага чакырып калам.